Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга койбер темалар турында. Йорбуй паркында реконструкция дәвам итә, төзекләндерү эшләре кайчан тәмамланачак? Тегү предприятиеләр хезмәткәрләре, үз мәшгульләр, дизайнерлар һәм башкалар Йорчолыда беренче җиңел сәнгать фестивале узды. Бәрәңге, чигендер, ит продукцияләре һәм бал. Йорчолыда авыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Россияда этләрне йөртү һәм өйрәтү өчен беренче майданчык, балалар зонасы, кафе, күл төбен чистарту булар барысы да Йорбуй паркын реконструкцияләү барышында башкарылачак. Хәзерге вакытта төзекләндерүнең беренче этабы башкарыла. Эшләр кайчан тәмамланачак? Толырак киләсе сюжетта. 2 яшьлек Именнең иң яраткан урыны яр буендагы уен майданчыгы. Шуңа күрә Альбина Фатыйхова улын бирегә ешрак йөртергә тырыша. Аның сүзләре буенча алар паркның үзгәрүен бик көтәләр. Мы хотели бы видеть на площадке побольше горок, лазинок, качелек, потому что у меня ребенок в таком возрасте активном. Яңартылган паркта яңа тавышчыклар, балалар мәйданчыгы пайда булачак. Аттракционнар инде урнаштыра башладылар. Йорт хайваннары йөртү һәм өйрәтү өчен мәйданчыкта эшләр алып барыла. Бу Россиядә беренче эт бакчасы булачак. Территория койма белән уратып алынган инде. Хәзер җайланмалар урнаштырыла. Яр буена кергәндә төзүчеләр кафе һәм спорт җайланмаларын прокатка алу пунктын сафка бастыру белән мәшгуль. Ну, с погодой, конечно, да, проблемы есть. Сегодня утром дождь был, не могли начать сразу. По поводу работы, сейчас у нас производим монтаж металлоконструкций. Ну, это что-то типа кафе будет, она полностью остекленная. Сейчас это квадрат, но по итогу это будет круглое здание. Шулай ук паркны яңарту кысаларында күлне генерал җыештыру планлаштырыла. Эшләр исемлеге Мәләкәс елгасындагы кебек. Хәзерге вакытта проект смета документлары әзерләнә. Шулай ук финанслау чыганагын эзләү эшләре бара. Яр буе паркын реконструкцияләүнең беренче чираты 2022 ел ахырына кадәр тәмамланачак. Киләсе елда чаңгы трассасын яңарту, каты өслекле маршрут буҗрасы буенча эшләр башкарылачак. 2024 елда шәһәр яр буен реконструкцияләү башлана. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Зебрда юл бирмиләр, тиешле булмаган урында юл аша чыгалар, киемдә яктылыкны кайтаручы элементларны кулланмыйлар. Йорчолыда 15 сентябрьдан 28 сентябрь көннәрендә җәяүле дип аталган профилактик чара үтә. Статистика мәгълүматларына караганда, агымдагы елның 8 аенда гына да Татарстанда җәяүлеләр катнашында юл транспорт һәлакәтендә 44 кеше үлгән. Илгиз Хафизов 20 елдан артык Чаллыдагы бер автомактептә инструктор булып эшли. Юлларда хәлләр елдан-ел катлаулана барады ел. Машиналар саны арта. Җәяүлеләр күп очракта кисек кенә агачлар һәм тукталган машиналар арасыннан килеп чыга. Шуңа күрә машина йөртүчеләр хәзер һәрвакыт әзер булырга кирәк. Бигрәк тә мәктәпләр һәм балалар бакчалары янында. 90% пешеходов к пешеходному переходу подходят с телефоном. То есть вот так. Очень опасно. Не смотрит, не видит. При скорости 60 за 1 секунду машина может проехать, ну, около, скажем, 50 метров. Это очень опасно, поэтому в таких местах нужно заранее снижать скорость, быть готовым остановиться. Особенно сейчас вот осеннее время, когда мокро стало. Җәяүләр катнашындагы күп кенә юл транспорт хәрәкәтләре тәүлекнең караңгы вакытында була. Еш кына зыян күрүчеләрнең киемендә яктылыкны кайтаручы элементлар юк. Агымдагы елның 8 ае эчендә Татарстанда җәяүләр кичү урыннарында 257 юл транспорт һәлакәте теркелгән. 5 кеше һәлак булган, 259 кеше зыян күргән. Сотрудниками госавтоинспекции будет организована целенаправленная работа по пресечению нарушений, связанных с непредоставлением преимуществ движения пешеходам, неприменение пешеходами световозвращающих элементов в темное время суток вне населенных пунктов, переход дороги на отвечающий сигнал светофора или переходом дороги пешеходами в не предусмотренных для этого местах. Автоинспекторлар искәртә, машина йөртүчеләргә зебра алдыннан тизлекне киметергә кирәк. Җәяүлеләргә юл аркылы бары тик тиешле урыннардан гына чыгарга һәм аларны уздыруларына инанырга кирәк. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Киемдә яктылыкны кайтаручы элементларны куллану машина бәрдерү куркынычын 65%-ка киметә. Җәяүле профилактика чарасы 29 сентябрьгә кадәр барачак. Резида Шаймарданова, Елена Камалова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Йоршолыда бірінші жеңіл сәнағат фестивалі узды. Онда түгу предприятиялар хизмәткәрләре, үзмәшгульләр, дизайнерлар һәм башкалар катнашты. Азатлык мәйданы эшмәкәрләрне һәм кунакларны җәлеп итү үзәгенә үрелде. Шол ТВ телеканалының төшерү төркеме шулай ук фестиваль ярминкәдә булды. Интереса больше к нашим изделиям, и поэтому мы довольны. Мы не страдаем, что ушли. Кайбер Европа брендлары үз урынын шалы эшләнмәләренә калдырып китте. Людмила Францева 7 ел сумкалар тегә, әмма быел гына аның товарына кызыксыну 20%-ка арткан. Моның шулай ук икенче ягы да бар. Тукымалар Россиядә җитештерелгән булса да, аларның бәяләре күтәрелгән. В связи с тем, что европейские бренды ушли у нас, сейчас мы ткани покупаем чуть-чуть подороже. Рублей, процентов на 20 примерно подороже. Если раньше 500, то сейчас 650-700 рублей стоит. Россиягә каршы кертелгән санкцияларда ил икътисадын җанландырырга һәм импортны алмаштырырга ярдәм итә. Шаллы эшмәкәрләре шундый фикердә. Алар әйтүенчә, алар Европа брендлары киткәннән соң барлыкка килгән бушлыкны тутырырга әзер. Шуңа күрә сатып алучылар кытлыкны сизмәячәкләр. Наша компания, я могу с уверенностью сказать, что облегчает задачу челнинским, татарстанским предприятиям тем, что они могут заказать спецодежду в короткие сроки, ее получить, да, и по оптимальным ценам. Также мы сами работаем с производителями только с российскими, то есть ткани, фурнитуру, все у нас мы закупаем в России. Дизайнерлар җиңел сәнгать фестивале вакытында үз продукциясын күрсәтә алды. Анда махсус киемнәр дә, яңа туган сабыйлар өчен әйберләр дә, көндәлек һәм башка күп төрле товарлар бар иде. Оказывается, у нас очень много таких творческих людей, которые шьют одежду, дизайном занимаются. Интересно, на самом деле, очень здорово, что такое сделали в Челнах. И этот фестиваль показатель того, что действительно город цветет, и Татарстан впереди всей планеты. Надеемся, что будет так и дальше. Такой душевный, замечательный фестиваль. Впервые я такое здесь, в Челнах, это встречаю. Интересно. Производитель, не знал, что столько производителей вообще. Здорово, что в Челнах такие мероприятия проводят, потому что всегда Челны отличались высоким уровнем культуры именно предпринимательской. Благодаря, наверное, тому, что город это очень поддерживает. Шаллыда эшләнгән җиңел сәнгать фестивалендә 10-нан артык бренд вәкилләре катнашты. Эшмәкәрләр, үзмәшгульләр һәм кунаклар мондый чаралар даимы үткәрелер дип исәп тота. Резида Шаймарданова, Эльмира Гайнутдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бәрәңге шигендер ит продуктлары һәм бал Яршолыда авыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Традицион рәвештә күчмә сәүдә 3 майданчыкта оештырылган төзүче стадионы, Южный паркы һәм ипподром территориясе. Аларның берсендә Шолы ТВ телеканалының төшерү төркеме дә катнашты. Шаллы халкы иртәдән үк азык-төлек алырга ашыга. Ипподром территориясендә авыл хуҗалыгы ярминкәсе башланды. Киштәләрдә күрше районнардан җирле фермерлар һәм җитештерүчеләр продукциясе. Фермерлар, аграрийлар һәм эшмәкәрләр 900 тоннадан артык продукция алып килгән. Бу ит кош, сыер ите, сезонлы яшелчәләр һәм җиләк-җимешләр, бал һәм башкалар. Выбор много здесь. Тем более я халяль курицы покупаю, халяль колбаса. Чай, Иван-чай покупала вот. Я знаю, что у них натуральное, что у них вкусное. Видите, ребенок с колбаской стоит. И, людям я больше доверяю, чем заводам. Знаю, что свое производство. Мында тона ите сатабыз бүгінгі көндә. Үзебезнең хуҗалыкныкы. Хуҗалыгыбызда инде безнең инде 3 сыер тотабыз, 3 тоннабыз бар. 20 баш үгез малы тотабыз. Сатып алучылар билгеләп үткәнчә бәяләр төрле. Кайбер фермерларда алар базарныкыннан түбән, икенчеләрендә базар бәяләре. 1 килограмм сыер ите 540 сум тора. Дуңгыз ите 250 сумга төшәчәк. Кайбер сатып алучылар билгеләп үткәнчә кибеттә бәрәңгенең килограммы 20 сум тора. Ярминкәдә исә ул 25 сумга төшәчәк. Это столько работы, мы сами выращиваем, сами привозим. Расходы большие. Это все учитывается, цена такая уж. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ярминкәләр оештыручы районнарга продукцияның сыйфатын һәм бәяләрен игътибар белән күзәтүне сорап мөрәҗәгать итте. Көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре атна сайын 24 декабрьгә кадәр узачак. Айзилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru.
16 октября. Концертный зал Сары Садыковой. Гитарист-виртуоз Дидюля. Только с 10 по 20 сентября в ТЦ на Пушкинской грандиозная распродажа шуб из мутонной норки. Производство город Пятигорск. Также в продаже дубленки. Скидки до 50%. Акция «Меняем старую шубу на новую». Требуются уборщики и дворники. Зарплата 66 тысяч рублей. Телефон 8 916 598 64 90.